Исән саулармысыз, хөрмәтле туганнар. Менә без тагын очраштык. Сез бүген Биектау төбәге Чыршы авылындагы ядкарханәдә. Сез мөштәриләр буларак, күзәтүче буларак. Бүгенге мавзук патефон дигән сүз. Нәрсә ул патефон? Бүгенге көндә бит инде ул юк. Граммофоннар, музыкальный центрлар. Ә менә бу безгә музыкальный центрдан да кыйммәтле әсбап иде заманында. Менә ул патефон ничек ачыладыр иде. Патефон теләсә кемдә булмый торган иде. Бер яки ике кешедә. Яки ул теге зыялы кеше, яки бай кеше. Менә минем әти зыялы кеше иде. Ул патефон алып кайтты, ул бик күп аның табалары да исән. Әлфия Абзаловалар, Рәшит Ваһаповларны, Зифа Басыйроваларны тыңлап үстек. Хәзер мин сезгә аның ничек эшләгәнен күрсәтәм. Менә шулай иттереп без аны корабыз. Берничә тапкыр әйләндерәбез. Аннан соң җибәрәбез. Куябыз. Күрәсезме? Тавыш шул кадәр матур чыга, баян тавышы да. Аннан соң Зифа апа Басыйрова җырлый моны, гаҗәп матур җырлый. Дикциясе, һәрбер әйткән сүзе аңлашыла. Инде бу ничә патефон ничә еллар уйнатыла. Менә җырчыларга үрнәк итеп куяр идем. Музыкасы ишетелсә, сүзләре аңлашылмый. Ә сүзен аңламагач, нинди җыр була инде ул? Ул сүзе дә яхшы аңлашылырга тиеш. Музыка да яхшы ишетелергә тиеш. Чөнки сүздә мәгънә бар. Җырчылар шул турыда онытып бетерә. Тавыш ул кычкыра да кычкыра, ләкин сүзен аңлап булмый. Менә, менә бу энәсе, патефон табасының энәсе, ул бетә, корыч ул. Аны үткенлидерик, чөнки энә юк, энә табып булмый. Игәү белән, беләү белән очлыйдырыйк. Менә мин әле аны тап, бер, берничә саклана, таптым. Патефон дигән темабыз тәмам, ләкин тагын соңгы җөмлә әйтеп әйтәсе килә. Менә патефон табасын чыгарып ташладык бит. Менә чүплек башында ятадыр и пружиналары, беләсезме? Табаларны э, эретеп э, сыбызгы ясыйдыр. Менә бу таба э, бик тиз эри. Аны җылы урынга куярга ярамый, кайнар урынга куярга ярамый, ул бозыла. Тарихны шулай итеп үз кулыбыз белән юкка чыгара бардык. Шуңа күрә сак булыгыз тарихи әйберләр белән. Сау булыгыз. Киләсе очрашуга кадәр.